Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Biz bilamiz, bu dünyada yaşaganda turmuş yolu bir türlüğüne barmay, türlü bela kazalar da kelirge mümkün, kaygı hasretler de kelirge mümkün. Hem Менә шушы бәла казалар килгәндә, төрле күңелсезлекләр булганда, инде кайгы хәсрәтләр булганда, без шушыларның хикмәтләрен белергә тиешбез. Ни өчен ул безгә килә? Һәм килгәндә без үзебезне ничек тотырга тиешбез? Без менә шуның хикмәтләрен, хөкемнәрен белергә тиешбез инде. Беренчедән инде менә бу бәла казаларының, кайгы хәсрәтләрнең беренче килү сәбәбе ул үзебезнең гөнаһлар аркасында. Çünkü Allah Subhanahu Kur'an'da da ayta, sizge kilgen bela kazalardı, burşu hasretlerdi, üst kullarınız bilen işlep alan günahlar arkasındadır. Hem ikinci türü hikmeti var indi, bela kazalarının kilüğünün, ol bizni Allah Teala sınıy, şu bela kazalar bilen indi. Biz elhamdülillah ala kulli hal nersegine bulmasın, Allah'a maktab olsun deyip, Allah'a hamd seneler aytıp, sabır aytıp, Allah'tan ecir sab ümit itirbiz mikan, яки инде ашуланып, зарланып, нигә килде инде бу, нәрсә эшләдем инде мин, менә бит әле кеше урлый да, талый да, бер нәрсә булмый, мин менә намаз укыган булам, анда изгелекләр кылган булам, бәрбер миңа төрле бәла казасын бирә дип зарланабыз икән, без Аллаһтан шушы имтиханын үтмибез инде. Һәм менә шушы икенче төре турындагы бу хадисебез булыр. Һәм менә бу хадис Бухари җыентыгында килә торган хадис ул. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytgan: "Men yuridillahu bihi khayran yusib minhu." Kimga de Allah subhanahu wa taala xayrlilik tileyken de нәрсәде? Ул аны төрле сынаулар белән сынар ди. Әгәр дә менә безне Allah Taala xayrlik tileyken менә безгә имә, ул безне төрле яктан сынап карар. Авыртулар белән дә сынарга мөмкин. Тән азаларына төрле авыртулар бирергә мөмкин имә. Яки анда мал белән сынарга мөмкин. Кемгәдер факирлек белән эш таба алмый, анда акчасы юк име, Аллаһ Таала сыный. Киресенчә кемгәдер мал биреп сыный. Күп мал бирә дә, шушы малдан инде ул закатын чыгарыр микән, садака бирер микән, мохтаҗларга ярдәм итер микән дип сыный. Һәм инде бер заман инде шуларны үтәмәсә инде, мәсәлән, анда сәүдәсендә банкротство биреп, Аллаһ Таала шулай факир лек бирергә мөмкин бу кешегә. Яки үлем белән дә сынарга мөмкин, бер якын кешесе үлеп китә, яраткан кешесе үлеп китә, яки бер авария белән сынарга мөмкин. Менә шушындый төрле бәла казалар белән инде аны күңелен төшерә торган нәрсәләр белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля сыный. Ни өчен? Ул аңа хәерлек тели, менә шушы бәла каза белән инде әгәр дә ул аңа сабыр итә икән, шушы сабырлыгы өчен Аллаһ Тааля аңа әҗр савап бирәчәк. Бу бер. Икенчедән, шушы сабырлыгы белән, шушы бәла казага түссә, ул гөнаһларын кафарат кылачак, гөнаһларын гафу итәчәк. Менә бу үзенә күрә безгә бер дару. Һәм бер галим әйткән ич, менә бу сыналу ди, ул ди дава кебек ди. Менә безгә дава кебек ди. Без бит инде менә авыртуны вакытында даваламасак, ул бит инде авыртуыбыз тагында көчәя, я үлеп китергә мөмкинбез, я инвалид калырга мөмкинбез. Менә берәр нәрсә гангрена диләр бит инде, шири башлый бит инде берәр нәрсәндә. Бармак манда, аяк манда, әгәр дә вакытында кисеп алмасалар, бөтен тәнең шире бетеп үләргә мөмкин. Шулай бит инде. Шуңа күрә вакытында давалар кирәк. Һәм шушы галим әйтәм, ул бәла каза килә дип безгә менә шушы сынау дава кебек ди. Әгәр дә шушы хәлебездә калган булсак та, biz günahка батып халак булырга мөмкин идек. Яки Аллаһ каршында дәрәҗәбез төшергә мөмкин иде шундый хәлдә калып. Аллаһ Таала менә шушы кайгы хәсрәт биреп ти, гөнаһларыбызны гафу итеп ти, сәбәп була инде шушы бәла каза гөнаһларыбызны гафу итәргә. Һәм шушы бәла каза килгән вакытта Аллаһ Таала әҗр саваплар биреп, әҗр савапларны күбәйтеп, Аллаһ каршында дәрәҗәбез күтәрелергә мөмкинбез. Менә шушы бәла каза, шушы сыналу, менә шушы дава кебек ди. Шушы галим әйтә инде. Һәм Пәйгамбәр икенче хәдисендә әйтә, бу Муслим җыентыгында килә,
Aceben emrul mu'min dey. Mü'minnin dey hali dey bik acayip dey. İn emruhu kulluhu hayır dey. Çünki onun hali dey nigine vakitte bulmasın ulana hayırlı dey. Ve leyse zek li ahad illa li mü'min dey. Lakin bu halat deyme bu mü'minlerine has dey. Ni için Müslüman deyme? Mü'min dey. Biz ayttık beyt. Mü'minin derecesi Müslümana qaraganda zorarak. Çünkü mü'min ol bik takvalı. Allah'a şın ışanu bilen, ışana bir şeklenmey. Takvalığı bik kişi var. Şonkır ol mü'min. Ol Müslümandan an derecesi zorak kubregime. Hem nerse dey, şuşu mü'min dey, ne dey? İn asabethu serra şekara fekene hayran lehu dey. Eğer de birer hayırlık kilse dey, bir şatlık kilse dey, ol şükür etedi Allah Teala'ya dey. Hem şuşu şükür etüye, şuşu rizalığa ana hayırlı dey. وَاِنْ أَصَابَتْهُ دَرَّا dey, hem وَاِنْ أَصَابَتْهُ دَرَّا صَبَرَ فَكَنَ خَيْرًا لَهُ dey. Birer bela qaza kileyken dey, qaygı hasret kileyken dey, ulana sabır etedi. Hem şulayıq şuşu halati de ana dey, hayırlı dey. Bu nerse digen hadis, nersege tera bu hadis, nennigine hal bulmasa da, bizge Allah Teala bir şatlık birdiyken biz şükür etirge tiyişbiz. Elhamdülillah diyerge tiyişbiz. Şulayıq bir ağırlık kildiyken bizge, qaygı hasret etiyim, biz elhamdülillah ala kulli hal nersegine bulmasın deyip, Allah'a barşamakta dey, sabır etirge tiyişbiz. Hem şuşu sınavlar ime bizning kichkina gunohlarimizni g'afu eti, surta. Lakin biz söylashgancha zo'r gunohlarni Allohga g'afu etsin, tavbaga kelirga kerak. Shulay bit, ixlosdan shu gunohni qoldirishga kerak, ukinirga kerak. Hamini tüplü degi o'zimizda qora chiqarga tiyishmiz, butan u gunohga qaytmaymiz deb endi. Kishi haqini nakirgan bo'lsak, kishi haqin kiri qaytarga kerak endi. Biz buni o'tdik endi, menga to'xtalib turmaymiz. Zo'r gunohlarga kelganda tövbe kerak. Ama lakin bu sınavlar bizning kishi gunohlarimizni surta, bizning kishi gunohlarimizni g'afu eti. Allah Teala Qur'onda Nisa surasining 31-oyatida narsa dey: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." Agarda biz tiygan ulug' gunohlardan tiyilsag'iz dey, biz de şuşu kichkina gunohlarimizni, buzuqliqlarimizni g'afu etirmiz dey. Hamma şuşu bala qazani, qaygı hasratni bizga kelganda şuşu sınavni o'tirga yordam etadigan qay bir sabablar bor. Onun birinchisi biz shin ishonu bilan bir cheksiz ishonishga tiyishmiz. Alloh subhanahu va taolo xayrli jazosin, xayrli ajr savobini berishagin. Bala qazo keldikka eng birinchi biz umidlanirga tiyishmiz. Alloh taolo bizga şuşu sinov uchun bizga ajr savob berashak. Qiyomat kunida biz şuşu yaxshi yog'in xayrlisini ko'rashak biz. Allah subhanahu taala narsa dey: وَلَنَجْزِيَنَّ الَّذِينَ صَبَرُوا أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ dey. Biz de sabır etuvchilarning eng xayrli, eng ko'rkam ajr savoblar bilan bo'laklashak biz dey. Qiyomat kunida shu ishlagan ishlarini qarab endi. Ham Zumar surasining 10-oyatida narsa dey: "Va innama yuwaffas-sabiruna ajrahum bighayri hisab" dey. Sabr etuvchilarni dey, ajr savobni dey, hisobsiz berashakman dey. O'ylab qaraz, Alloh taolo nishata bizni narsa dey, hisobsiz beramdi agarda sabr etsangiz dey. Ammo lakin sabr etganda biz zorlanirga tegish tugul. Alhamdulillah debgina shu kelgan bala qazoga rizoligimizni bildirib Alloh taolaga zorlanmayshi, tushunkilikka berilmishi shu savobni umid etirga tiyishmiz. Shu vaqtdan Alloh taolo hisobsiz berashaginde. Ham ikkinchi biz narsa yordam etar shu bala qazoni o'tirga. Ul shu og'irlikdan so'ng Alloh taolo baribir yengilligini berashak. Narsa dey? Fasbir dey, sabr et dey. Inna wa'adalloh haqqun wastaghfir li zanbik dey. Durustlikda Allohning va'dasi haq dey, ham gunohlaringga dey g'afur so'ra dey. Ham saj'alulloh ba'da usri yusra dey. Ham og'irlikdan so'ng Alloh taolo yengilligini berashak dey. Ham shulayq biz namozlarda o'qiymiz Sharh surasida Alloh subhanahu taolo narsa dey:
فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا ди. Дөреслектә ди, авырлыктан соң җиңеллек килә ди, һәм тагын кабатлап әйтә, хакыйкатьтә ди, дөреслектә ди, инна ма'ал усри юсра ди. Авырлыктан соң җиңеллек килә. Менә ике тапкыр кабатлый. Ике кабатлаганда да нәрсә тәүкид дигән араб телендә шундый тагын да шушы ышанычны раслар өчен тәүкид усулы бар инде. Раслый Аллаһ Таала ике тапкыр кабатлый. Хаклыкта ди, дөреслектә ди, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Дөреслектә ди, авырлыктан соң җиңеллек килә ди. Ике тапкыр әйтә, ике тапкыр тәүкид белән каты итеп раслый. Менә бу безне шулай ук нәрсә авырлык килсә, көтәргә тиешбез. Аллаһ Таала бәрүр ахырдан җиңеллеген бирәчәк. Гел авыр гына бармаячак тормыш. Бәрүр ахыр чиктә дә җиңеллеген, чыгу юлын күрсәтәчәк. Куръанда да Талак сүрәсендә бар ич: "Ва ман яттақиллаһ ядж'ал лаху махраҗа". Кем хакыйкый курку белән, тақвалык белән Аллаһ Тааладан курка икән, ягъни кушканнарын үти, тыелганнарны тыела икән, нәрсә ди? Фаҗ'ал лаху махраҗа ди. Чыгу юлын күрсәтәчәк ди. Һәм көтмәгән җирдән ризыкландырачак ди. Әгәр дә без менә шушы тақвалык булса бездә, Аллаһтан хакыйкый курку, кушканнарын үтәсәк, тыелганнарны тыелсак, Аллаһ Таала безгә нинди генә вакытта булсак та чыгу юлын күрсәтәчәк. Көтмәгән җирдән ризыкларын бирәчәк. Һәм инде менә шушы тормыш, шушы авырлык белән, җиңеллек белән бара. Менә шушы аятны гына алсак та, әйме? Инна ма'ал усри юсра. Аллаһ Таала авырлыгын бирә, аннары җиңеллеген бирә. Аннары авырлыгын бирә, аннары тагын җиңеллеген бирә. Менә бу сынаулар да килә, менә бәла казалар, кайгы хәсрәтләр килә. Менә без гынаһка чумып баткач, гафиллеккә чумгач, Аллаһны оныткач, Аллаһ Таала безгә теге шок терапия биреп ала. Шулай бит, рәхәт вакытта кеше Аллаһны искә төшерми. Аның акчасы күп булганда, эше тулы булганда, яхшы киемгәндә, яхшы машина йөргәндә, Аллаһны уйлап та йөрми. Шунда берәр аварияга очрасын әле, ул шунда ук нәрсә, салкын кар дип тормый, исән кала икән, сәҗдә кылачак. Бер генә мисал китерәсе килә тормыштан, шул бер дустым бар инде. Гел шундый тәкәббәрләнеп йөри иде инде. Диннән көлеп инде, гомумән Аллаһ сакласын, Аллаһтан көлеп инде, дин әһелләреннән көлеп. Аллаһ Таала сынады, бер шушындай кыш көнендә юллар бузлау булганда, бу әйләнде машина белән. Әйләнде машинасы инде куймак булды. Аллаһның рәхмәте, бер нәрсә булмады, исән булып чыкты. Бу малай йөгереп мине мәчеткә килеп җитте сразу. Мин хаталанганмын икән ди, Аллаһ Таала мине ди уятты ди йокыдан ди. Үкендем ди, Аллаһ барлыгына ышандым ди, менә шундый хәл булды ди. Мин ди Аллаһка ышандым ди, Аллаһның барлыгына ди. Гафу итен ди инде шундый теге ниләр өчен инде. Мәчеткә садакалар салды теге. Әмма ләкин Аллаһ Таала тормыш бирмәде инде. Икенче юл фаҗиасында инде Аллаһ Тааланы барзах тормышына алып китте инде. Бу да безгә гыйбрәт нәрсә? Кеше тәкәбберләнеп йөргәне Аллаһ Тааладан. Менә шушы авыр сынау килгәч, бәрабер ул да Аллаһка килде, гафу итенде, сорады. Әмма ләкин күпмедер вакыттан соң бәрабер инде Аллаһ Таала шулай хәерлесен кылган инде. Тормыштан алды инде ул кешене инде. Ул кешене дустны диек инде. Менә шушы сынау белән Аллаһ Таала уята безне. Менә бу авырлык килгәндә без Аллаһка кайтабыз. Менә шуңа күрә сынау тагын килергә мөмкин. Аллаһны искә төшерү өчен. Аллаһ Таала хәерлек тели безгә. Оныта башладык икән Аллаһ Тааланы, мәсәлән, бер авырту җибәр. Без күбрәк истигъфар кыла башлыйбыз. Күбрәк Аллаһ Таалага дуа кыла башлыйбыз, ялвара башлыйбыз. Күбрәк садакалар бирә башлыйбыз. Күбрәк изге гамәлләр кыла башлыйбыз. Аллаһка якынайбыз. Менә шуның белән дә Аллаһ Таала үз каршында дәрәҗәбезне күтәрә. Әҗр саваплар күбрәк бирә башлый. Менә безне уята шушы гафиллектән. Шуңа күрә зарланырга ярамый, Аллаһ та хәерлек кенә тели. Әйдә кулым миңа кайтты, тәүбәгә килде. Изгелекләр кылды. Без аны аңламыйбыз, зарлана башлыйбыз. Нәрсә эшләдем соң әле? Мин нинди гамәлләр кылдым? Ничем миңа мондый сынаулар килде дип әйтә башлыйбыз. Күп ишетелә. Һәм инде менә тагын нитәбез? Тормыш инде менә шушы ике юл белән бар. Авырлык, җиңеллек, авырлык, җиңеллек инде. Шуңа күрә чыгу юлын инде Аллаһ Тааладан өмет итәргә кирәк инде. Һәм өченче сәбәп инде безгә нәрсә ярдәм итә шушы бәла казаларны инде җиңеп чыгарга инде, ул Аллаһтан ярдәм сорау һәм Аллаһка тәвәккәлләү инде. Аллаһ Таала Нәхл сүрәсендә әйтә, 42-нче аятта: "Аллазина сабару ва аля раббихим ятаваккалун".
кемнәрдәй сабыр булдылардый һәм Аллаһына тәвәккәл булдылардый. Булардый, монда шулай ук сабырлык һәм Аллаһ Тәгалә тәвәккәл итүчеләрдәй Аллаһның Аллаһ Тәгалә ярдәм итәчәк инде. Һәм васбиру инналлаһ ма'ас-сабирин. Сабыр булыгыз ди, сабыр итегез ди, шушы бәла-казаларга ди. Аллаһ Тәгалә сабыр итүчеләрне ярата ди. Аллаһ Тәгалә безне яратса, аның ярдәме безгә карата бик көчле булачак. Ул безгә һәр вакыт ярдәм итәчәк. Шушы бәла-казаларны җиңеп чыгарга инде. Шуңа күрә, бу сабырлык мусульман тормышында бик зур рольгә ия инде. Һәм тагын бер 4нче сәбәп инде, шушы бәла-казаларны җиңеп чыгарга ярдәм итүче, ул үрнәк алырга тиешбез Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Сахабалардан. Ничек итеп алар сабыр иттеләр. Менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның гына күз аллыйк әле. Ул туганчы аның әтисе үлеп китә, шулай бит, ул ятим кала. Аннары шулай бәлигатькә җитмәй, аның әнисе үлеп китә. Шулай бит, кичкенәдән дөм ятим кала Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Ул ятим калып итә, бик зур сынау. Шулай бит, әти-әни булмау. Бик авырлык сынау. Һәм шулай ук вахийга башлагач, шушы исламга чакыра башлагач, аның үз кавамы, үз туганнары аңа каршы чыга. Аны куып чыгаралар. Уйлап кына карагыз, менә бөтен туганнар безгә каршы чыга, безне куып чыгаралар икән. Берсе дә аралашмый, араларыбызны өзә. Хәтта алай гына да түгел, шушы үз җирлегендә яшәгән бөтен кавымнар берләшеп, нишли аны үтерергә дигән карар чыгаралар. Һәрбер кавымнан иң яхшын да укчыны, иң көчле кешене алып, хәзерге көндә киллер дигән, киллерны нимә әйтәләр? Рус телендә әйтсәк, шушы үтерүчене аңа юнәлтәләр. Һәрбер яхшы көчле шушы кешене үтерергә дип уйлап кына карагыз, ни куркыныч хәл. Монда яшибез шушы җирлектә. Бөтен кеше безгә каршы берләшеп, үтерүчеләр җибәрә икән инде, бу бит инде бик куркыныч нәрсә, бик каты сынау. Кая китергә белмәссең. Шулай бит инде бөтен җирдә сине эзләсәләр, сиңа анда сине үтерсәң, шунда иң яхшы бик күп мал бирсәләр анда. Менә карагыз, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям ничек каты сыналды. Кәгъбәтулла янында намаз укыганда нәрсә? Хайванның төрле агъзаларын үстенә куя торган булганнар. Менә карагыз, әлхәмдүлилләһ, һәммәшкә килеп укыйбыз, берсе дә бит безнең үстебезгә төрле нәҗесләр, хайванның агъзаларын куймый. Шулай бит, һәм тынычлыкта укыйбыз. Ал вакытта ничек сынала Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям шушы хайванның төрле агъзаларын аңа тотып бәрә торган эшләренә куя торган булганнар. Нинди авыр сынауда булган Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Хәтта менә шушы туган җирлеге Мәккәдән куып чыгаралар. Мәдинәгә күченеп китә, хәтта анда яши алмый башлый. Нинди авыр сынаулар. Менә безгә шундый бәла-каза килсә, без күз алдына тотырбыз Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям. Кара әле, кичкенәдән ятим калды, әти-әнисе булмады. Шул абиларыннан, бабаларыннан бер-берсенең кулына йөреп үсте. Бу үзе бер зур сынау. Без әлхәмдүлилләһ әти-әниләр белән, күбебез инде әти-әниләр белән туганнар җылысында үстек. Аннары бөтен кабиләсе, бөтен шушы туган җирләрендә бөтен кешеләр аңа каршы чыгып Мәккәдән куып җибәрде. Без әлхәмдүлилләһ үз туган җиребездә, үз туган авылыбызда үсәбез, әлхәмдүлилләһ. Беребез дә куып чыгармый, әлхәмдүлилләһ. Шуларны күз алсак, фикерләсәк, безгә менә шушы безгә килгән бәла-казаларны җиңеп чыгарга җиңелрәк булачак. Менә шушы сәбәпләр. Һәм инде 6нчы сәбәп ул тәкъдиргә иман китерү. Biz белергә тиешбез, менә шушы безгә килгән бәла-каза Аллаһ Тәгаләне 50 мең ел элек Лаухил Махфузда язып куйган. Менә шушы кешегә шушындай авырту булырга тиеш, шушындай авария булырга тиеш, шундай бүтән төрле бәла-каза килергә тиеш дип. Без инде тәкъдиргә иман иткән кешеләр, мусульманнар, мөэминнәр дә инде моңа ышанып, үзебезгә тынычлык табабыз. Бу бәла-каза берничек тә мине үтеп китергә тиеш түгел. Ул менә нәкъ миңа килергә тиеш. Әгәр дә бәла-каза булмыйча кала, бу бәла-каза миңа килергә тиеш, ул мине үтеп китергә тиеш дип без ышанабыз. Һәм Аллаһ Куръанда да әйтә бит, Хадис сүрәсендә: "Ма асаба мин мусибатин фил арди ва ла фи анфусикум илля фи китабин мин qabli
أن نبرأها دي. Сезгә килгән берәр кайгы хәсрәт ди, бәла каза ди, үзегезгә карата ди, яки җир шарында ди берәр хавыф хәтер килә икән ди, белегез ди, ул инде ди сезгә хәтле булган китапта язылган иде, билгеле булган иде. Шуңа күрә менә бу тәкъдиргә ышануда шушы бәла казаны җиңеп чыгарга безгә ярдәм итә инде. Һәм 7нчесе инде у Аллаһ Тәгалә безне нәрсә шатландыра? Ва башширис сабирин ди, сабыр итүчеләрне ди шатландырыгыз ди. Аллазина иза асабатхум мусибатун қалу инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун ди. Шатландырыгыз ди сабыр итүчеләрне ди, әгәр дә аларга ди берәр бәла каза кайгы хәсрәт килсә ди, алар ди әйтерләр ди. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Без Аллаһ тарафыннан килдек, һәм инде Аллаһка кайтачакбыз дип. Һәм инде галимнәр әйтә, менә берәр кайгы хәсрәт килә икән, яки берәр начар хәбәр ишетәсең икән, менә шушы дуганы, шушы сүзне, шушы зикерне әйтергә кирәк. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун. Мәсәлән, берәр кеше үлде дип анда, берәр кеше анда бәла каза килде дип, яки берәр начар хәбәр ишеттегез ди, укыдыгыз ди анда гәзиттәнме, телевизорданмы берәр начар хәбәр иттегез икән, менә шушы зикерне әйтергә кирәк. Без Аллаһ тарафыннан килдек, һәм Аллаһка шулай кайтачакбыз. Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун дип. Һәм менә шушы Аллаһ Тәгалә нәрсә ди монда? Шатландырыгыз ди шушы сабыр итүчеләрне ди. Һәм менә бәла каза килсә дә, менә шушы аятларны искә төшеп, менә шушы 6 сәбәпне искә төшерергә кирәк безне шушы бәла казаны, кайгы хәсрәтне җиңеп чыгарга инде. Һәм һәр вакытта истә тора тиешбез, Аллаһ Тәгалә безгә хәерлек тели икән инде, безне сынаячак төрле сынаулар белән инде. Шушы сынаулар аша, бәла казалар аша Аллаһ каршында үзебезнең дәрәҗәбезне күтәрә, гөнаһларыбызны ярлыклый һәм гафиллектән уята. Гафиллектән уята, ничек тәмбир кабатлыйм, без авыр хәлдә Аллаһка күбрәк дуа белән мөрәҗәгать итәбез, күбрәк истигъфарлар кыла башлыйбыз, күбрәк изге гамәлләр кыла башлыйбыз. Шушы йокыдан уята безне. Һәм Аллаһ Субхану Тәгалә инде авыр сынаулардан шулай сакласын безне. Чөнки бер сахаба әйткән бит, булганына шөкер итеп яшәү, әлхәмдүлилләһ дип инде миңа күпкә яхшырак ди, рәхәтрәк ди, авыр сынаулар кичергәнчә ди. Шуңа күрә үзебезгә бер бәла казалар сорарга, бәла казалар өмет итәргә кирәкми? Аллаһ Тәгалә хәерлесен генә сорар кирәк. Раббым балла, тынычлыкта, иминлектә яшәргә ясыны дип үзеңне һәр вакытта да искә тотып, без бит әйттек, Аллаһтан оныта башласа, Аллаһ Тәгалә җибәрә безгә бәла казан. Шулай бит, гафиллектән уянырчы. Шуңа күрә гел Аллаһны истә тотсак, гел изгелек кылсак, гел Аллаһка якынайырга омтылсак, Аллаһ Тәгалә безне саклаячак. Шуңа күрә инде Аллаһ Субхану Тәгалә тауфик бирсен безгә, тауса имин килеш кенә яшәргә инде, һәм инде бәла казалар килә калса искә төшерик. Аллаһ Тәгалә бары тик безгә хәерлек кенә тели, дәрәҗәбезне генә күтәрергә тели. Һәм инде менә шушы үткән кайбер сәбәпләр шушы бәла казаларны җиңеп чыгарга ярдәм итә торган. Исебезгә төшсен шушы бәла казалар килгәндә инде. Һәм шуның белән гамәл кылып яшәргә һәм фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакалла бихамдика ва ашһаду ан ла илаһа илля ант астагфирука ва атубу илейк.